Ташландык бакса участкалар хужаларына штрафтар һалынырмы? Рәсәйдә яңа закон гамәлгә инде. Уга ярашлы 3 ел дәвамында кулланылмаган бакса участкалар хужаларына алына яки штраф алына. Һаумһагат эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Баксаслар союзы Бөтә Рәсәй әмәгать оешмаһының Башкортстан бүлексе советы әгъзаһы Юлай Сафин һөйләшәбез бүген. Һаумһагат. Ассаламу алейкум. Юлай Зәфәрович, яңа законга ярашлы хәзер инде 3 елга сикләнә, әгәр дә кулланылмаган бакса икән, ул я штраф алына, я алына. Был закон ни өчен кирәк ине? Дөресен әйткәндә, бу законны күп кенә председательләр давно көткәннәр, күптән көткәннәр. Чөнки дигәндә ташландык участоклар бакчаларда күбрәк, барысында да бар ул. Кешеләр килми, обработ итмәйләр бит инде. Шуңа күрә күп кенә жалобалардан дип әйткәндә, шушы законны кертеләр, чөнки килмәгән кешеләрне берсенә аларны табырга авыррак председательләргә. Аны суд аша бер ярты ел вакыт туры килә безләргә. Законнар буенча бик авыррак. Шуңа күрә бөтен шу информационный база бит инде председательшеннән туры килә. Суд аша табырга. Ләкин аларны тапкан мәлдә дә алар бары килмәйләр кешеләр. Ни өчен нимә һәман кылмаса алай һәм буш торган бакса участкалары? Буш торган участоклар анда бит инде күп шүп-шар үләннәр үсеп тора, аны чапмыйлар, алар эшкәртелмәй бит инде. Шуңа янгынга бит инде каршы аларны чабыра кирәк, берәтерәк мусорларда күп. Шуннан соң бит инде тышканнылар, санэпидемиология дип әйтергә кирәк, анда да бит инде кушыла. Төрле шарафлардан кымырчалый күп кешеләрне, чөнки дигәндә ул бит инде заброшенный участок дип әйтергә әйткәндә, күп кешеләр үзләре жалоба яза башладылар. Шуңа күрә аларны ничектер табып, либо кешеләргә штраф салып, либо инде кире хөкүмәткә кайтарырга. Шундый закон белән туры килә бит инде. Ул быгасала бар ине ул закон. Хәзер бары тик 3 ел дигән сикләү куелды. Шулай әгәр дә 3 ел эшкәртелмәһә, ул штраф яки алына. Яки алына. Аның үзләренең үз чарасы да бар. Если менә шу участокта аларның бер төзелеш булса, мунча яки бер үй булса, ул уже штраф кына салына, ул җирне алмыйлар инде. Ниндидер төзелеш эшләре башланган. Обязательно ниндидер төзелеш булырга тиеш. Төзелешләр булмаса инде, анда уже теге на усмотрение дигән кебек аны могут аларга да могутлар. Бuna һез бакса җәмгыяте итәкчесе, һезнең эшегездә шундый ташландык бакса участкалары, улар нинди тоткарлык яһай? Кешенең участогы ул бит инде оформленный бит инде дөресен әйткәндә. Бер кеше анда бит кирип, аның үләннәрен чабып, пәрәдә кешеләргә андый закон юк дигән кебек. Без бер сәкрәлми анда дөресен әйткәндә, чит участокка бер сәкрәлми дөресен әйткәндә, кешеләр кирми дә анда. Шуңа күрә андый закон булмаган булса, кешеләр үзләре дә кирәп җыштырырлар иде, бакча түтәл дә үстерерләр иде дигән кебек. Ләкин шу закон булгач, алар бер сәкрәдә эшләмиләр. Шуңа күрә жалоба күбрәк инде кешеләрдән дөресен әйткән шулай дип әйтеп китәм. Юлай Зәфәрович, буна гомумән алганда әле республикала баксаслар өчен нинди мөмкинлекләр булдырылган? Нинди мәсьәләләрне хәл иткәндә һез теге яки бу ярдәмгә таянаһагыз? Дөресен әйткәндә бит инде хәзер бит инде законнар да бар. 272-нче, 227-нче и тагын дополнение 332-нче закон чыкты бит инде. Өстәмә бу законнардан инде күп бакчаларда инде кирәгрәк мол тек тотырга возможностьлар бар. Менә быелдан кертеләр куян тотырга и тавыклар тотырга можно. Шундый возможностьлар булды. Өстәмә генә калган сораулар инде шул кенҗә торып калды. Мәсәлән, газ үткәрүгә килгәндә хәзер мөмкин шикелле баксасларга газ фильтры булырга. Газ фильтры буенча әйтеп китик, күп бакчалар поселоклар ичендә булган. Населенный пункт дип әйтәләр аны. Населенный пункт ичендә булса, анда уже газ бушка үткәрелә. Андый булмаса инде уже һәрбер бакчалар үзләреннән акча җыелып газ үткәрәләр. Аның өчен грант дип әйтмәйм инде, субсидия биргән 50% кайтарыла. Кешеләр бакчалар үзләре җыелып газ кертсәләр, үзләренә фильтр эшләсәләр, шунда 50% кайтарырга можно. Тагын нинди ярдәм төрләре бар әлеге вакытта баксаслар? Әллә улар бөтенләй игътибардан ситтә калдымы хөкүмәттең? Дөресен әйтеп китик, иң беренчедән инде безнең булган смарт садовод башланды. Ул беренчедән зур рәхмәт әйтәм килә республика башкалары Фәрит улына. Ул иң беренче бит башладык пилотный проект дип, шунда башланган
Алар ярдәмгә килделәр. Иң беренче бит инде шүпшәр вопросларын, юл вопросларын и электр челтәрләрен ремонтларга һәм кешеләрне индивидуаль договорга күчерергә дигән. Аларның счетчикларын алыштырырга субсидиялар чыкты бит инде күп кенә. Счетчикларны бушка алыштырып була кешеләргә. Шундый куаратма кушылды. Алар электр челтәләрен бирәләр икән бер тур организацияга. Например, Башкирэнерго дигән тегенде. Шундый организация бирәләр икән үзләренең челтәрләрен. Иске бит челтәрләр. Шуннан инде алар индивидуаль договорга күчерәләр һәм аларга яңа счетчиклар куела бит инде. Шундый куаратма. Потом алар яңа кертелде бит инде. Ярдәм дип бакчачыларга иң беренче пилотный проектта 100 миллион бирелгән, менә икенче менә быелда 250 миллион дип. Ул бит инде бүленә юл, бакчачыларның бит инде юллары юк, бакчага кергә. Дөресен әйткәндә подъездный пути дип әйтәйек. Һәм бит инде электр челтәренә бүленде. Күп бакчачыларның юлларын инде муниципаль администрацияга күчерелде һәм алар инде шу юлларны эшкәртергә бит инде шу акча бүленде. Күпме бакчаларда быел тоже эш барылды, но ләкин погода безнең быел яңгырлы булгачтан күп кайберләрдә өлгерделәр, кайберсенә өлгермәделәр. Ләкин инде кышка хәтле бетерәбез диделәр. Бына субсар сыгаруга килгәндә сөнки күп баксаслар өчен ул шулай ук проблема була килде. Проблема булып калды. Аларга инде хәзер күп бакчаларның бит инде урыннары үз бакчаларында шүпшәр контроль площадкаларга дип әйтәләр. Шуңа күрә администрация, нинди администрацияга туры килә, алар бер-берсенә сөйләшеп, буш урын җирендә аларга җир бүленә, ләкин шул урында площадкаларга мөмкинчелек бирелде. Бит инде ярдәмлектә 90% бакчалар үзләре площадканы үзләре эшлиләр дә, аларга 90% кире кайтарыла. Шу площадкаларга өчен. Бына һез һиләгез җавап бирәгез, әлеге вакытта иң төп акцент ул баксасларның үзләренең әүдемлеге. Улар йыелышырга тиеш, һөйләшергә тиеш һәм ниндидер карар эшләргә тиеш. Баксаслар бу җәһәттән үзләре әүдеме бына һезнең җәмгыятьтә? Дөресен әйткәндә күп кенә бакчачылар инде аларны бакчачылар дип әйтсәк тә, алар бит инде хәзер күбесе круга тишне яшәп билдинәләр. Ел дәвамында яшәйләр. Ел дәвамында яшәйләр алар. Шуңа күрә аларның үз йортлары дигән күк аларга инде развитие баргач аларга награк әйбәтрәк. Шуңа күрә алар күбесе катнаша, алар өчен жизнь лучше дигән күк дөресен әйтик, улучшение аларга өчен иң әйбәт. Улар үзләре кызыксына, шулай бит бу проблемаларда хәл итүдә. Ел дәвамында яшәгәс, улар өчен башка уңайлыклар да кирәк. Юл, һау, электр селтәре генә түгел, балалар өчен уйнар майданчыкларда. Ошо смарт садовод, смарт баксасы дип аталган форумда тәүге тапкыр республика баксасларына, җәмгыятьләренә грант бирү турында хәбәр ителгәйне. Яңлышмасам, тап ошо балалар майданчыгын урынлаштыру мөмкинлеген бирәйне бу грант. Дөрес. Шушы балалар өчен площадка дип әйтәм инде менә бирелгән грантта күп бит инде бакчачыларның үзләренең бакчада урын юккандай эш барырга. Шуңа күрә күбесе инде менә быел 10 грант булды. Күп председательләрендә сорадылар, лучше дип шу грантны бакчага кергә, капка эшләргә яки инде үзләренең иштәге юл вопросын или икенче вопрос эшләргә дип. Ягъни майданчыкка өчен генә түгел, башка мәсьәләләрне хәл итү өчен дә. Башка мәсьәләләргә булды инде. Быел инде менә икенче елга дип әйтәм инде, быел булмады. Быел 10 грант булды, икенче елга инде уже тәкъдим ителә тагын 20 бакчага, самый лучший сад, 20 садов дип 500 мең грант икенче елга күбрәк. Бына бу грант конкурсы шартлары, улар катмарлымы, гомумән катнашырлыкмы? Грант шартлары хәлле катмарлы түгел, катнашырга була барысына да дип әйтәйек. Җиңел, бер ни авырлыгы юк. Хәзер бит инде быел безнең элек ничегрәк министр сельского хозяйства иде. Быел инде ГКУ Башкортстан дип төшеләр для садовых некоммерческих товариществ. Анда инде директоры Сабитова Лидия Маратовна, ул һәрвакыт ярдәмдә, алар ярдәм итәләр. Консультация бар димәк. Консультация да бар, ярдәм да бар, алар белән нинди документлар кирәк, алар списоктан һәрвакыт бирәләр. Бакчачылардагы председательләргә әйтәсем килә инде.
Самое главное, түземлек. Беренчедән Унһыҙ булмайҙыр. онсыз булмай ул эштә, да. Алар белән күп аралашабыз, бер күбрәк яшьләр дә бар бит, яңа председательләр дә, алар элекке булган председательләрдән опытларын сорыйлар, ничек эшләргә. Безнең общий чат та бар дип әйтик, WhatsApp, Telegram мессенджерларында күпкә сөйләшәбез, аралашабыз, алар белән нинди булган опытларны бүлешәбез. Шулай бер-беребезгә ярдәм итәбез. Ягъни баҡсасылар йәмғиәте ул хәҙер йәшәрә тимәксеһегеҙ. Күберәк йәштәр. Күбрәк яшьләр, күбрәк яшьләр. Ул яшьтәгеләр инде алар инде без уже булмаймыз диләр. Күпнәрендә кемнәргә председательләр кирәк, алар үзгәртәләр, яңарталар. Яшьләр бит инде үзләре килеп, яңа көч белән, әйтә, булай эшләйек, бергә эшләйек дип. Шуңа күрә бергә шулай эшләйбез. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә был эшегеҙҙә. Рәхмәт. Рәхмәт. Амин. Хөрмәтле тамашасылар, Баҡсасылар союзы Бөтәрәсәй йәмәғәт ойошмаһының Башҡортостан бүлексәһе советы ағзаһы Юлай Сафин менән һеҙгә интервью тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.